Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесе студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Йортны вакытында тапшырылармы? Мәләкәс ар ягында урнашкан өйнең өлешчеләре үз фатирларын 3 ел көтә. Яңа пешкән ипи күмәчләр кемгә кумаучалый? 36-да 8 һәм 1 йортындагы кибет үз эшчәнлеген дәвам итәрме? Ни өчен шәһәрдә автобус павильоннары буш, ә җәмәгать транспорты тукталышка кадәр барып җитми? Хәбәрчебез ачыклады. Җәмәгать транспортын йөртүчеләр тукталышларга кадәр барып җитми. Кайчакта бу пассажирлар өчен куркыныч. Маршрут транспортын йөртүчеләргә моның өчен җәза каралганмы? Пассажирларның гаебе бармы? Ландыш Мустафин ачыклады. Медицина шәһәрчеге тукталышы. Машина агымы туктап та тормый торган проспектта җәмәгать транспорты тукталыш кесәсенә кадәр дә барып җитми. Маршрут транспорты юл уртасында диярлек туктый, пассажирларны чыгара, яңаларын ала. Ә моннан 10 метр читтә генә автобус павильоны буш тора. Монда бит безопасно булмый, битегендә безопасныйрак. Особенно пенсионерлар турса инде туктау юк. Шәһәрнең башка тукталышларында да мондый хәл еш очрый. Мәсәлән, Зяб бистәсендә җәмәгать транспорты кайчак бөтенләй зебрда туктый. Җәяүлеләр юл аша чыгарга куркыныч дип зарлана. Мондый закон бозу өчен транспорт йөртүчегә 1500 сум күләмендә штраф каралган. ЮХИДИ мәгълүматлары буенча көн саен җәмәгать транспортын йөртүчеләргә карата 20-30 беркәтмә төзелә. Әмма бу хәлне тамырдан үзгәртергә ярдәм итми. Руль артындагылар бу ситуацияны үзенчә аңлатты. Конкуренция везде есть. Впереди идущие автобусы, так скажем, не успевают уехать, соответственно, приходится останавливаться здесь. Пассажирские перевозки оешмасында йөртүчеләрнең тукталышка кадәр килеп җитмәүе белән күптән көрәшәләр дип белдерделәр. Һәр атна йөртүчеләргә шелтә белдерәләр, штраф салалар, хәтта эшләреннән дә куалар. Мы пытались, мы выезжали сами, лично стояли на остановках несколько дней подряд. Этот эксперимент проводили, но тем не менее люди стоят и потом поступают жалобы, почему он не остановился здесь и уехал дальше. И мне пришлось за ним бежать. Шулай итеп, руль артындагылар пассажирларны гаепли, ә алар автобус килеп җитмәс дип үзләре каршы бара. Без тәҗрибә оештырырга булдык. Пассажирларны автобусны тукталыш павильонында көтеп торырга сорадык. Әмма аларга тиешле ноктага барып җитәр өчен билгеләнмәгән җирдә тукталган автобуска кадәр йөгерергә туры килде. Ландыш Мустафина, Алексей Иванов, яңалыклар. Берне җидегә алмаштырдылар. Татарстанда 116 урынына 716 регионлы машина номерлары бирә башладылар. Бу элекке номерлы кодларның бетүе белән аңлатыла. ЮХИДИ хәбәр итүенчә, яңа кодлы номерларны югалтканда, аларга зыян килгәндә һәм теркәлү вакытында бирәчәкләр. Әлегә бу яңалык Казанда гына кертелде. Чаллыга яңа номерлар килеп җитмәде әле. Цифра 7, она близка к единице, чтобы не было потом проблем по системе фото-видеофиксации. Читаемость была этих номеров, фиксация была там. Я думаю, что программа легче будет, скажем, на 7 перенастроить, чем же, ну, скажем, 5 или 6. Мәләкәс ар ягында яшәүчеләр фатирларын 3 ел көтә. Төзелеш тәмамлану вакыты гел үзгәреп тора. Финансовая промышленная группа ТНГСИ оешмасы шулай итеп инде 3нче йортны вакытында тапшыра алмый. Сарман трактындагы йортны 2014 елда төзи башлаганнар. Төзелеш барышын безнең иҗат төркеме тикшерде. Өлешчеләр фатирларында өй туен 2016 елның язында уздырырга ниятләгән, әмма төзүче оешма эшләрен бу вакытка төгәлләмәгән. Шуңа күрә вакытны күчерү турында өстәмә килешү төзегәннәр. И нас уведомил застройщик, то, что пришло письмо, то, что сроки строительства переносятся на 30 сентября 2016 года. Ну, при том и в тех случаях приходили письма с одним и тем же шаблоном, то, что подорожали стройматериалы, из-за этого они не могут это выполнить в срок. Өлешчеләр белдерүенчә төзелеш туктатылган, фатир эшләрен төзекләндерә дә башламаганнар. В тот раз, это было в январе, обещали, что на этой неделе будут поставлены все окна, будут поставлены, застеклены все балконы, начнется стяжка пола. То есть это все они говорили, что будет делаться за эту неделю, будут ставиться двери. Вот. Ну, они все это списывали на морозы насильные. Төзүче оешма белән элемтәгә кереп булмады. Өлешчеләргә берни аңлатмыйлар. Сораулар туса риэлтор Любовь Куркинага мөрәҗәгать итәргә кушканнар. По технике пожарной безопасности и по поведению, как себя повели, директор сказал, что объект пока пускать не будем до того момента, пока я дом не сдам.
Өлешчеләр төзүче оешма вәкиле белән очрашуда язылган сөйләшүне тыңлатты. Каждый из вас собственник одной квартиры, я собственник оставшихся 80. Причем я отвечаю еще штрафными санкциями перед заказчиком. То есть непосредственно Хамидуль, но он заказчик. Он с меня спрашивает, да мне повесили 50 миллионов долг личный. Мне сейчас что, коттедж продать? На улице жить? Я ничего такого не говорю. Вот. Ходит каждый судится. У нас деньги вычитают, мои личные деньги. Мне не хватает денег достраивать из-за вот этого и этого дома. Поэтому сроки растягивают. Башкарма комитетта әлеге хәл турында беләләр, әмма йорт вакытында тапшырылырмы билгесез. Приблизительно на 80% выполнены работы. И мы были на этом объекте буквально 2 недели назад. Конечно, можно сказать, что где-то в среднем у них работает 20 человек в день. Это маловато. Но это связано с тем, что они на сегодня не могут найти подрядную организацию, которая бы выполняла отделочные работы. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Алексей Иванов, яңалыклар. 36-да 8 һәм 1 йортында тагын бер фатир барлыкка килергә мөмкин. Биредә яшәүчеләр торак булмаган бинага фатир статусы бирүне сорап судка мөрәҗәгать иткән. Әлеге бинаны 1 ай элек кенә эшмәкәр сатып алган һәм үзенең эшчәнлеген башлаган. Тулырак Гүзәл Шихапова сюжетында. 2015 елда 36-да 8-1 йортындагы бер фатирны торак булмаган бинага үзгәрткәннәр. Кирү урынын йортның икенче ягыннан ясаганнар. Моңа кадәр биредә офис булган. 1 ай элек бинаны икенче эшмәкәр сатып алган. Барлык документлар да кулда ди ул. Биредә яшәүчеләрдән ризалык алып кулларда куйдыртканнар. Әмма кайберләр имза куймадык ди. Юк, кул куймадык. Безгә андый нәрсә килмәделәр. Булай юк, комуш алмый. Не мешает. Здесь ресторан как-то хотели открыть, но вроде были все против. Вот. А потом это... Но мне оно не мешает, если там, как говорится, криков нету, ругани там, это, музыки сильной-то. А так это... Пусть работают. Телефон аша сөйләшүдә идарә итүче оешма юристы барысы да закон буенча эшләнелде дип белдерде. Әмма зарланучылар да бар. Кибеттән югары катта яшәүчеләр тавышка һәм пешем исенә зарланган. Эшмәкәр биредә яшәүчеләргә комачауламас өчен төрле чаралар күргән. Мы в 10 часов уже закрываемся, хотя, в принципе, по видам деятельности можем и до 12 работать. Вот. Оборудование все холодильное у нас на ночь выключается. Это охладители, которые, в принципе, не сильно шумят, единственное, немножко дают вибрацию. Вот. Также 2 холодильника в торговом зале мы выключаем. Но, кроме всего прочего, у нас по всему помещению сделана шумоизоляция. Киләчәктә кибет эшләрме аңлашылмый. 36-да 8-1 йортында яшәүчеләр судка мөрәҗәгать иткән. Алар бинада торак фатир булуын телиләр. Суд утырышы иртәгә булачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы монополиягә каршы законны бузучы шәһәрләр арасында беренче урында. Безнең шәһәргә 37 кисәтү туры килә. Ярты ел эчендә Россиянең Татарстан буенча монополиягә каршы федераль идарә хезмәте 113 административ эш кузгаткан. Нәтиҗәдә җирле үзидарә органнарындагы вазифаи затларга һәм дәүләт органнары белән хезмәттәшлек иткән юридик затларга 4 миллион 21 мең сум күләмендә штраф салынган. Хокук бузуларның күбесе җир мөнәсәбәтләре белән бәйле, су һәм җылылык белән тәэмин итү объектларын тапшыру, муниципаль милек буенча аренда мөнәсәбәтләре дәүләт хезмәте күрсәтүгә кагыла. Петрау җитте, җәй бетте дисәләр дә Чаллыда җәй әле башланды гына. Керәшеннәрнең милли бәйрәме дә быел соңрак узачак. Ул 16 июльдә 16 сәгатьтә Ипподром мәйданында үткәреләчәк. Бәйрәмдә Алабугадан Акказ фольклор ансамбле, Чаллының кәрендәшләр, Кама фоклары, Айбагыр төркемнәре чыгыш ясаячак. Программада уеннар, бәйгеләр дә каралган. Алар арасында аркан тарту, кыр чәчәкләреннән букет җыю, каен себеркесен бәйләү һәм башкалар. Муңгамнашулар җәйге кичләрегез имин утсын, сау булыгыз.